Син нәрсәдер язсаң, ниндидер, яки үзең мәсәлән тәкъдим итсәң, ниндидер яңалыклар, ниндидер үзең яңа фикерләр, билгеле яшь кешегә ул кыен, әмма кыюлык ул менә ярты бәхет, менә мин шулай дип әйтер идем. Нәрсәдән дә булса башларга кирәк һәм нәрсәдер язарга кирәк, курыкмыйча берәр нәрсәне дә башлап җибәрергә кирәк. Бер дә булмаса хәтта үзеңнең инстаграмың бар, үзеңнең менә инстаграмыңда башла нәрсәнедер. Сине барбыр ул сиңа ниндидер тәҗрибә бирәчәк. Мен шул чишмә турындаймы. Үземнең туган ягымда, туган авылымда мөмкин бит әйме. Шул ул бит инде һәр авылның үзенең ниндидер бер проблемасы бар, үзенең бер үзенчәлекле җире бар әйме. Менә шулар турында сөйләргә, язарга, шулар турында мәгълүмат таратырга мөмкин. Бу инде башлап җибәрер өчен шулай бит. Менә тагын бер сорау бирергә телим, Рәмис. Ул да булса, менә син кыюлык турында, әрсезлек турында әйттең әйме, әрсезлек ярты бәхет инде ул дөрестән дә ул гомумән журналист өчен генә түгел, гомумән бу дөньяда әйме бик мөһим дип әйтәләр. Һәм дөрестән дә аның шулай икәнлеген инде барыбыз да беләбез. Менә син әйме әрсезлегең белән дә, кыюлыгың белән дә, усаллыгың белән дә, тешлек булуың белән дә инде укучыларга яхшы таныш. Ләкин ниндидер бер скандаль теге шундый арзан әйберләр белән син мавыкмыйсың әйме. Ничектер менә бик вакланмыйсың да, бик югарыга да үрләмисең ничектер. Ләкин сине барыбер бөтенесе бүләләр әйме. Бу синең халкың шундыймысың, әллә гомумән синең имиджың үзең шулай булдырдыңмы син? Бу теге бигрәк миңа үзем турында шундый сүзләр ишетү бигрәк кызык булып китте. Ничек дип әйтим инде, менә бер Кайберләре бит инде танылу өчен анда әллә нәрсәсен сатарга риза, әллә нәрсәне дип булмаган нәрсәләр турында язарга риза. Мөмкин әйме. Ләкин менә минем үземнең шундый бер фикерем бар. Әгәр дә кеше бер билгеле бер өлкәдә ничектер эшли икән, аңа барыбер ул теге аның тырышлыгы бәяләнмичә калмый. Үзеңне табуы ул алай бәлки бик җиңел түгелдер, менә нинди өлкәдә мин яшәячәкмен дип аеруча яшь кеше өчен, әмма аның өчен шулай ук менә эшләп карарга кирәк. Әмма менә мин монысына менә иманым камил менә ышанып әйтә алам, әгәр дә кеше ул максатчан рәвештә бер юнәлештә эшли икән, ул барыбер уңышка ирешә. Андый менә әле эшләп уңышка ирешмичә калган кеше юк. Шуңа да теге мин менә шулай ук теге яшьләргә, журналистикага килергә теләүче кешеләргә шуны әйтер идем. Бер күренеш мин күзәтәм, үземә бик ошап бетмәгән дип әйтим инде. Менә мәсәлән, хәзерге яшьләр алар күпкә кыюрак. Алар теге башына басып, теге булай яхшы түгел дип өйрәнмәгән. алар бир яр жизнесе аларның шундый бит әйме. Әйе, күпкә кыюрак. Без бит инде теге безнең татар халкында шундый яхшы түгел дигән әйбер бар. Аның яхшы ягы да бар билгеле теге. Һәм аның теге кешене бераз теге кысырыклый баса торганрак күренеше дә бар шундый әйбернең. Безнең халык теге сүз әйтергә курка, мәсәлән ниндидер, үз хокукларын да якларга курка, теге алар җитәкчеләр бит дигән әйбер бар аның шундый. Әмма менә хәзерге заманда без күрәбез бит, кеше үз күп сорауларын хәтта хәл итә ала, үзенең менә социаль челтәрләрдәге үз-үзен тотышу белән, үз фикерен әйтү белән. Менә килгән яшьләрдә дә шундый мин бер теге аларга шундый фикер әйтер идем. Нәрсәндер үз хокукларыңны, башка кешеләрнең хокукларын якларга алай курыкмаска кирәк. Чөнки теге кеше килә, карыйсың ул яшь кенә, кыю гына кеше, ә менә туктамында өлкән журналистлар шулай эшлиләр бит, бездә шулай кабул ителгән бит дип килгәч, ул үзен ничектер теге кысыр тыя башлый. Минемчә, хокукларны яклау дигәндә, мәсәлән, дөреслекне эзләү дигәндә, журналист кеше үзен тыймаска тиеш, аның хокукларны яклый белергә кирәк. Яхшы түгел дип тормаска инде. Яхшы түгел димәскә, әйе, әгәр дә синең хокукларыңны, синең халыкның хокукларын, син яклаган кешеләрнең хокукларын кысалар икән, бу инде яхшы түгел, киресенчә якламау яхшы түгел булырга тиеш. Менә журналист булырга теләүче яшьләр, менә инде Рәмис мисалында, димәк, бик түбәнгә төшмичән, пычранмыйчан да, тәринкә тотмыйчан да, менә шулай абруйлы танылган журналист булып була. Бу серләрне шулай ук чишмә ачу серләре белән бер рәттән шулай теркәп куйсагыз була, дуслар, үзегез өчен. Без инде хәзер халык, милләт мәнфәгатьләрен яклау турында да сөйләшәбез. Менә үзегез шушы юнәлешкә кертеп җибәрдегез, Рәмис әфәнде, ул да булса инде, әйе, менә тулы бер халыкның, милләтнең хокуклары турында сөйләшәбез икән, безнең татар халкының әйме. Һәм октябрь аенда безнең халык санын исәпкә алу булачак. Менә журналист буларак, шушы беренче карашка инде чебешләрне кызны саныйлар диде. Әйме, бер санау процессы, бер гадәти генә санау бит инде ул, әйме. Халык санын исәпкә алу. Ләкин ниндидер ана хәзер сәяси төсмер бирелә, ниндидер аның турында сөйләнелә, аның әһәмияте, мөһимлеге турында. Син үзең ничек аңлыйсың менә? Ни өчен шушы гамәл шулай мөһим дип саныйсың? Бер яктан караганда без үзебез гаепле, икенче яктан караганда без хаклы дип уйлыйм мин үзем. Менә
татарларны һәрвакытта да без үзебез теге тәнкыйтьли башлыйбыз. Җанисәп вакытында без теге җанисәп вакытында гына татар халкын, милләтен искә төшерәбез дип инде. Бер яктан караганда бу бәлки шулай теге булырга да тиештер, чын демократик дәүләт дип алсак, үзебезне шуныга омтылсак. Чөнки бу бит инде кешегә теге кушып сайлау вакыты түгел бит инде. Кешенең үз башында фикере булырга тиеш. Син кайсы милләт вәкиле һәм кешене теге үгетләп, әгъвәләп, тегендә бар, монда бар дип әйтә торган әйбер түгел бу. Кешенең бит инде берничек тә башында акылы булган кешенең син кайсы милләт вәкиле дигән әйбер ул булырга тиеш. Шуңа күрә теге без артык каты ниндидер бер артык каты гына түгел, гомумән агитация булмаска тиеш бу өлкәдә. Кеше үз фикерен әйтергә тиеш. Әмма менә без шуны күрәбез. Татар милләтенең, аның татар халкының аның тарихы да бик бай, аның язма мирасы да бай. Һәм бу мирасны, бу тарихны без теге казык кагып, кыйма белән әйләндереп алып, безнеке бу дип әйтмәү сәбәпле аңа үрелүче кешеләр дә бик күп. Шуңа күрә хәзер теге әгәр дә менә быелгы сәясиләшү хакында әйтсәк, күпме инде дәшермәскә мөмкин иде. Безгә күпмедер дәрәҗәдә хәтта үзебезгә ят булырга тиеш иде. Ни өчен татарлар үзләренең кардәшләрен якламый бүтән төбәкләрдә яшәүчеләр. Аларны мәсәлән бүтән халык вәкиле дип яздыралар. Аларның теге телләрен игълан итәләр бүтән халыкныкы дип. Һәм аларны әйтәләр, теге сез бүтән кешеләр булгансыз дип әйтәләр. Аларның теге ничек дип әйтим инде, каннарында актарыналар дип әйтим, геннарында актарыналар. Аларның теге баш сөякләрен кайбер вакытларны шундый күренешләрдә булды бит инде. Менә сез шушы халыкларга ошагансыз дип. Әгәр кеше үз милләтен билгеләгән һәм шушы милләт вәкиле мин дип әйткән икән, нәрсәгә аңа шушылай нинди төбәктә яшәвеннән чыгып, аңа ниндидер басым ясарга, ул андый басым булырга тиеш түгел. Һәм ниндидер басым була икән, без ул кардәшләребезне, милләттәшләребезне якларга тиешбез дип уйлыйм мин үзем. Якламау бу очракта дөрес булмас иде. Теге мираска кул сузарга теләүчеләр бик күп. Ишкына менә мәсәлән теге берничә халыкның уртак мирасы бар бит инде. Ул уртак мирас игълан ителә, билгеле бер халыкныкы гына, сезнеке түгел дип. Социаль челтәрләр турында хәзер кирип китсәк, бик катлау да, анда чыгып булмаячак. Тагы бер сорау бирергә телим, менә еш кына уйланып куясың инде. Инде радио тыңлаучыларыбыз да безгә ул сорауны бирделәр дә, биргәлиләр дә. Менә ни өчен татар халкын гына шулай бүләргә тырышу? Менә сез әйткәнчә, шул майлы калҗага үрелгән кебек гел өлешкә керергә тырышу. Анда теге син татар түгел, син тегендә яшәгән, шунда, син монда, синең телең анда төньяк-көнбатыш диалекты фәлән дигән. Менә ни өчен татарга гына шулай бәйләнү, аны гына таркатырга тырышу, аны гына бүләргә тырышу? Башка милләтләрдә бу сизелми бит, юк дәрәҗәсендә. Чөнки монда бит инде без Россиядә сан буенча 2нче урында торган халык, һәм әгәр дә башка халыклар алар кемгә үрелә алсыннар. Мәсәлән, бүтән кешегә бит инде бер әйбер әйтеп була. Менә сезнең игътибар иткәнегез бардыр инде. Мәсәлән, көнләшү һәр вакытта да кешедә ачу чыгара. Кеше көнләшә икән, икенче кеше бер кайчанда теге яхшы күңелле, шат елмайган кеше булмый. Икенче кешенең һәр вакытта да ул көнләшү объектына карата, кемнән көнләшә, шуңа карата ул усал, явыз мөгамәләдә була. Татар халкының шушындай теге бай мирасы булуы, мәсәлән, без бит инде теге мактанып аны әйтә алабыз, без русларга кадәр күп гасыр еллар элек безнең мәсәлән Кыйсаи Юсуф әсәре безнең үзебезнең шагыйребез булган, бөек шагыйребез. Һәм теге кыйма белән әйләндереп алу дигәндә, мәсәлән, безгә бәлки бик күптәннән шушы Кол Галим музеен булдырып, ул безнеке дип бөтен җиргә язарга кирәк булгандыр. Чөнки бу бит инде бөтен дөнья культурасы дәрәҗәсендә иң бөек әсәрләрнең берсе. Грузиннар мәсәлән бит инде үзләренеке белән мактаналар, ираннар, фарслар мактаналар үзләренеке белән. Һәм ул аларда теге зур дәрәҗәгә саклана, яклана. Безнеке алай эшләнелмәгән һәм менә шушы көнләшү башка халыкларда булмау нәтиҗәсендә дип аңлыйм мин, безнең мирасыбызны тартып алырга теләүче кешеләр бар.
Hem min әйттем, менә юкка гына әйтмәдем, Россиядә татарлар сан буенча 2нче урында дип. Татарлар 2нче урында булу сәбәпле, ул билгеле бер теге шулай ук көнләшү, ачу чыгара Мәскәүдәге кайбер кешеләрдә, Кремльнең теге башнялары күп дигән гыйбарә бар бит. Кремльдә дә бик күп башнялар бар. Кайберәүләрендә ул мәсәлән татарларның 2нче урында булуы һәм милли Россиядәге милли ашчылыклар арасында 1нче урында торуы, ниндидер бер көч булуы, зур көч булуы, татарлар кайда гына юк бит инде менә. Булуы бәлки ачуын, бәлки генә түгел. Әйтә алам мин, ачуын чыгара торгандыр. Шуңа күрә, мәсәлән, татарга каршы сикеренү ниндидер, татарныкын алырга теләү, татар белән дошманлашу, ул аларда Көчсезләндерергә тырышу инде. көчсезләндерергә тырышу, татарга каршы чыгу, ул ниндидер каршылык очратмый. Әгәр дә мәсәлән ул халыклар, ул башка милләтләр дип әйтим инде, үз хокукларын шулай яклый башласалар, бәлки аларга әйтерләр иде. Туктагыз әле, сез туктап торыгыз дип. Татарга каршы булган мондый һөҗүм юнәлеш ул каршылык тудырмый. Аларда бүлгәле һәм хакимият дигән. Без үзебезне ничек яклый алабыз? Менә Башкортстан мисалын мисал өчен иң актуаль инде ул безнең инде Башкортстанда булган хәл, әхваллар, журналист кеше буларак инде син аның бөтен детальләрен, бөтен фактларын беләсең. Мин хәтта синең социаль челтәрдә бераз гына актарны булган идем, монда син ВКонтактеда башкорт оешмаларында да торасың, син анда яме. Син аларны өйрәнәсеңме, син аларның фанатларымы? Гомумән ачуланма инде, яме син анда тикшереп алганың өчен бераз гына. Менә монда теге башкорт халкына каршы нинди дә булса сүз әйтергә бөтенләй дөрес түгел инде. Чөнки ул безнең кардәш күрше халык һәм аларның татар белән бергә максатлары уртак. Әмма теге халык арасында бит төрле кешеләр була. Халык арасында менә шул махсус рәвештә дип әйтим инде, ике халыкны теге ачуын чыгарга, ызгыштырырга теләүче кешеләр шулай ук бар. Алар өчен татар белән башкортны ызгышуы, аларның бер теге фронтта хәрәкәт итмәве, мәсәлән, үз телен, милли гореф-гадәтләрен якламауы файдалырак, отышлырак. Шуңа күрә мин үзем мәсәлән теге башкорт мәгълүмат чараларында укырга тырышам. Аларның мәсәлән бик көчле ВКонтактеда төркемнәре бар. Аларның тәҗрибәсендә өйрәнергә кирәк дип уйлыйм мин, һәм менә без интернет сайтында шундый бер генә әйберне әйтү, мин менә бер язма әзерләгән идек. Аларның төркемнәре бар. Серләшәйек дип атала, анда 100 меңнән артык кеше, һәм анда күпчелек кеше башкорт хәрефләрен дөрес итеп кулланып яза. Әгәр кемдә булса кулланмый икән, андагы кешеләр киңәш бирәләр, ачуланмыйлар, ничектер теге башына сукмыйча, итәгать белән генә озаклап аңлатып, аның башкортча язуына ирешәләр. Мәсәлән, без бу тәҗрибә турында яздык, төркем җитәкчелеге белән дә сөйләштек, бу әйбер аларны да, кешене бит инде хуплау, башыннан сыйпау, аларга да рәхәт. Аларга да кызык булып тоелды. Менә безгә шушы юнәлештә теге хәрәкәт итәсе иде. Әмма шушындай теге нервный дип әйтим инде вазгыять килеп тугачтан, бу әйбер күчергә мөмкин теге мондый башка кешеләр арасына да. Менә шушы әйберне булдырмаска иде. Безгә башкорт мин нәрсә дип әйтер идем инде. Башкортстанны чит итеп кабул итәргә кирәкми, чөнки анда безнең миллионнан артык татарларыбыз яши икән. Безнең бөтен оешмаларга да, бу журналистлар гына дип әйтмим, мәсәлән, язучылар берлегенә дә, безнең теге нәшриятларга да, китап чыгаручы нәшриятләргә дә, алар шундый ук татарлар, шуны безгә аңларга кирәк. Һәм менә безгә соңгы елларда язучыларны, җырчыларны бирүче төбәкләр ул бик азайды. Элек бит Рязаньнан чыккан шагыйрьләр, Астраханьнан чыккан шагыйрьләр безнең, Тамбовтан чыккан, Сыркыдыдан чыккан. Хәзер Сыркыдыдан менә чыга аламы безнең шагыйрьләребез? Безнең бит инде шул Башкортстан, әле җырчылар чыга әле Оренбургтан. Безнең инде хәзер татар авылларыннан да чыкса ярый иде дип теләктесе калайнын. Безгә бит дигән вакыт тәмамланды, әмма тегәлибез, ягъни калганнарын башка тапшырда сөйләшебез, Алла бирсә. Мондый сорау белән мин тәмамларга телим. Бер сораган синең җавабыңны ишетеп, безгә килгән конаклар менә бу әлеге четерекле темага сөйләшкәндә, инде гадәттә безгә бердәм булырга кирәк. Без көчле милләт, бүленгәнне бүре ашый, аерылганны аю ашый дип әйтә. Бердәмлекне саклар өчен октябрьдә барып, җан исәптә татар булып язылырга кирәк диләр. Истәп тагын нәрсә әйтер идең?
Ул хәзерге вакытта бит инде электрон тавыш бирү мөмкинлеге бар. Һәр кеше электрон тавыш бирә ала алдан ук. Бу бәлки күпкә дөресрәктер дә шул рәвешчә тавыш бирү, үзеңнең хокукларыңны яклау. Һәм тагын бер әйбер әйтергә була, бездәге чакка теге тарихтан чыгып карасак, әгәр дә кешене теге шул кадәр дәрәҗәдә нәндидер саннарны бутап кыярга телиләр икән, аңа да безгә карап торырга кирәк. Кеше үзен татар дип хис итә икән, үзен татар дип хис итүен дәвам итсен.